основной лейкоз, лейкозга тикшерәбез, бруцеллезга тикшерәбез. Безнең инде борчыган безнең борчыган мәсьәлә бүгенге көндә лейкоз. Бу лейкоз елдан ел арта дип әйтәм инде. Чөнки көрәшмәсәк бу лейкоз белән, ул безнең бөтен районны басып бетерергә тиеш була инде. Шуңа безнең, ну, аерым килгәндә аерым авыл советлары бар, шушы лейкоз белән эшли. Например, без быел частный сектор дибез инде, шәхси секторда 4840 баш терлек лейкозга тикшердек. Моның эченә кергәндә РИТка 4262 башы и 578-е гематологиягә. Бу РИТ белән гематология нәрсә аңлата соң? Лейкоз нәрсә аңлата? Лейкоз ул йогышлы чир, кан чире, элек әйтәләр белокровие. Бу бу чир белән, лейкоз белән ул кешедә дә бар, бөтен сарыкларда да бар, кәҗәләрдә дә бар, но алар берсе берсенә охшаш түгел. Охшамаганнар, һәрберсенең үзенең авыруы, үзенең үз тибы. Шуңа күрә лейкоз бүгенге көндә моның төп сәбәбе артуы нәрсәдә? Төп сәбәбе бер чирле сыердан икенче сыерга безнең күчә бу нәрсәдән? Селәгәй буенча, тын юлы буенча, шул ук укол казаулар, шул ук ясалма орлыкландыру, шул ук бер үк материал булса инде монда боларга шул ук тиресе алганда, шул ук сәнәкләр белән, шуңа әйтеп китәргә кирәк, бөтен сыерларны, лейкозлы сыерны һәм чирләмәгән сыерларны аерырга, аерым торгызырга. Безнең рит положительный дибез инде, бу безнең йогыш, бу йогышлы чирне йөртүче, пока үзе чирләми, ә уже үзендә вирус бар, бу носитель. Киләчәктә бу сыер чирләячәк. Без инде елга 2 тапкыр тикшерәбез лейкозга сыерларны, частный секторда да. Язын һәм көзен, моның разницасы 6 ай. Бүген ритка ул положительный бирә икән безнең, чирле икән. Әйтеп булмый, чир ул бер кемне дә сорап килми. Бүген чирләми, ул иртәгә чирләргә мөмкин. Иртәгә гематологиягә әйләнергә мөмкин. Гематология нәрсә? Бу уже үзе дә чирли, и үзе чирне таратучы да. Моның бу сыерның уже сөте только кайнатылып эчерергә тиеш, или пастерилизация 70 градус температурадан үтеп кенә эчерелергә тиеш. Ә итләр, гематология больной сыерларның итләре безнең только утилизация дип әйтәйек, только или колбасный изделие, или консервный изделие ягына китергә тиеш булып тора. Шуңа шушы гематологиягә район буенча инде безнең 12 гематологический больной чыкты. Бүгенге көндә аның икесен сдавать иттеләр. Без инде халыкка требовать итәрик тегеләрен дә тиз арада сдавать итәргә. Ә лейкозлы сыерларны, кемнең рит положительный биргән сыерларны чыгармаска, өйдә генә асрарга. Или аларны тоже алыштыру ягын карарга. Ә безнең бу сыердан туган бозаулар безнең 20% гына лейкоз белән чирләргә мөмкин, 80% чирләмәскә мөмкин. Но моның причинасы, җугу причинасы еще шушы чирле сыерның сөтен эчергәндән дә җугарга мөмкин бозавына, үз бозавына. Шуңа сөтне кайнатып эчәргә.